бер казан һазлыгы. Асылы күл янында нисә мең ел яшәгәнемде бер Алла белә. Ә кеше мине бер нисә елда һәлак итәргә укталды. Ләкин кешем бел, Ходай кулы менән бар ителгән дөнья һәм яшәү барыбер хак һызган юлдан тайпылмай, кире үз хәленә кайта. Юк, теймәгез, кәрәкмәй, теймәгез безгә, якын килмәгез, нишләйһегез һез, ярамай. Калдырыгыз зинһар, калдырыгыз тапатмагыз. Ояларыбыз, бәпкәләребез, юк, кәрәкмәй, үлтермәгез. Касыгыз балалар, әрәм булдыгыз. Асылы күл, кояш, коткарыгыз безне. Кешеләр, ни зыяным тиде һезгә? Мин асылы күл, ишетәм бер казан, ишетәм. Уян акыллым, тыныслан бер казан. Ул вакыйгаларга 40 ел үтте бит инде. Онытырга вакыт бер казан. Уян әле бер казан. Кара. Нинди матур иртә. Кыштарың хайрай. Бер казан, уян туганым. Иртә бер казаның оныта алмай шул ул тамукты. Төштә куркаң инде куанырһың тиде. Һөенсе бер казан, һөенсе, аккыштарың кайтты. Кыздар кайтты, иректәр кайтты. Торналар да кайтты, бер казан. Һөенсеңә уң канатың үдеңә. Мине таныйдар бит әле. Бик нык үзгәрдем шул. Әүвәлге матурлык юк инде хәзер. Бар, бигрәк матурһың. Һине бергем онытмай. Һине бөтәһе лә таный бер казан. Мине бит элек оҗмах баксаһы менән генә сагыштыралар ине. Баласактан бик һәйбәт исемдә калган бер казан исек булганы. Әле дә күз алдында тора, хәтердә тора. Олы кешеләрнең хәтерендә яшьтәр белмәй инде. Менә әле Аллага шөкер камыш үсеп чыкты, яшеллек күз күреме йир, элегрәк бөтә йир ошо төрле куаклыклар белән капланган мөеш ине ошо урыннар. Нинди генә агачлар үсмәй. Кайын, миләш, балан, кара берлегән,
кайын агачлары, башка агачлар, тал агачлары, төрле таллар бар ине. Кара тал, ак тал, зәңгәр тал дип йөрткән талларыбыз бар ине. Улар арасында кылмак үсә. Башка төрле емешләр. Монда үскән кара берлегән дип йөртәйник бит Ежевика русса. Кара берлегән, ул кара берлегән белән 4 авыл бетәһләт уяйны. Ул ис китәрлек кара берлегән үсә ине. Хәзер ул урыннар юк инде ул. Ис китәрлек булайны без башка җирләргә йөрмәй дә торган ул кара берлегәнгә бөтен авыл халкы рәхәтләнә ине шул кара берлегәнгә. Менә әле яшьләр белмәйләр ул кара берлегән икәнен. Агачлар менә ошо урыннарга килеп терәлә ине. Менә ошо тирәләр уже агаслыклар теге тауга тиклем уже агаслык була ине. Арасына йөреп адашаһың. Бәхетең булса барып сыгаһың, кайһакка барып сыгаһың да сыгаһың. Инде тегендә барһаң Кырыятмас авылына барып сыгаһың, буякка килһәң Алгага, тегендә барһаң инде Ахун авылына барып сыгаһың шулай. Мөмкин булһа инде көне буена адашып йөрисең инде сыга алмаһың. 40 ел элек мине актарып ташланы мелиораторлар. Hürüp үлән сәсергә теләнеләр. Уйдары яман да түгел ине һымак. Тик мин борынгы диңгез төбенән калган тыллы, мәтеле сүлгә әйләндем. Бөтә халык күз алдында булды бу. Халык кайгырды инде ул. Безнең халык бу вакытта бер төрле басалкы бит инде һәрбер үзара һөйләшеп шулай пышы-пышы йөриләр инде. Вот хөкүмәт нигә болай эшләй инде, нигә болай нитә инде, безнең малларыбыз кая йөри инде, үзебез ни эшләйбез инде хәзер. Безне туйдырган бер төбәк ине бит инде. Балан диялар, кылмак диялар, берлегән диялар, кызыл берлегәндер, гиләк. Һава торышы алмашынып киттеме? Һава торышы, мондагы елгалар, мондагы матур шишмәләрнең, монда 10-15ләп кенә шишмәгә торган. Һәрберһенең аларның исемнәре шул хәтлек матур бит инде. Кара кые, зәр әйтәл исемнәрен. Алабия кыеһы, Сыгыш шишмәһе, Томтак шишмәһе, алар Әкеш шишмәһе, шул тиклем күп шишмәләр. Исмәһмәләр хәзер тереләме? Шишмәләр менә һуңгы 2-3 елда терелә башланы. Аларның сыккан җирләре яшел булып, тегенән менә көньяк ярдан күренеп тора, тегендә якынга баргасын аларның менә күренеп тора. Бер урынны мин тапкырын белгәстен күрһәтә алам. Бер 4 шишмә хәзер уже барлыкка килде. Ну, элекке бәлки нык кына булып бу эшне харлык элекке хәленә кайта башлаһа, бәлки шишмәләр дә кайтыр. Анан нимә әйтәһе килә, менә бу шишмәләр бу безнең авыл тирәһендәге шишмә генә түгел, даже менә монда Әлшәй районының Ташлаулар, Ташлы Таштүбә Баязит авыллары бар, шундагы шишмәләргә дә ошо бер казан үзенең йогынтыһын яһай. Менә шунда 2 шишмә барлыкка килде. Һуңгы елларда без уякка йөрибез, беләбез. Шунда 2 шишмә барлыкка килде, элекке корыган шишмәләр менә шулар әле яшәреп яталар. Ие, хәл шәптән түгел ине. Кешеләр уны тора-бара экологик катастрофа дип атаны. Мине терелтүсе лә, коткарусы ла тогры дусларым ярдәмгә килде. Һаударымды елгага харкытмайынса, үземә калдырып, буа булды. Хөкүмәт ярдәме юк дип әйтелгәндә, юк инде ул национальный паркка безгә әле бер тиндә акча бирмәделәр. Ну, үзебезнең, значит, район хакимияте Марат Мукменович бик тоже табигатьне ярата. Мәктәп балалары белән, мәктәпләр белән без менә шул эште эшләйбез инде. Утайбыз. Алар бөтен эшләрне нинди кирәк, нидән семинарийдан алып утыртуга диклем без шу башкарабыз. Хөкүмәт ярдәме кирәк. Ул менә бит инде әле табигать үзенең ниләрен, яраларын үзе төзәтеп килә монда. Ну, аңа бик күп, конечно, вакыт кирәк булыр. Ул ничә елда булып ташланалар да, менә ничә ел аңа хәзер нитәрәк кирәк, восстановить итәрәк кирәк. Дәүләт яклауы гына түгел, фәнни кәңәшчеләр дә кирәк безгә, дуслар. Миңа ярдәм булһын дип, андатралар җибәрдегез. Аккош, ирәк, торна себештәренә тия бит ул котһызлар. Андатранан да яманы, 2 аяклы кыргын, куш көбәк я ау тоткан әдәмдәр. Менә
Менә шундый хәл бәләкәй сагында исемдә калган. Безнең як корылык яклар менә безнең яклар. Шул яңгырлар, хугару мәсьәләләре шул бер казан белән нык бәйләнгән шул бер кызык хәл исемдә калган. Яңгыр килә башлаһа, бер казан тартып алыр әле дип болытны көтеп торалар инде. Бер казан тартып алыр әле шул яңгыр ява көтеп торалар, бер гарантия булып тора бит инде. Мензарның да исемдә калгандыр, минең дә исемдә шундый хәл калган. Бер 100 яшәр әби бар ине авылда. Без белгәндә исән ине әле ул. Бер кеше Худайның үлеме белән үлмәй инде ул, шулай үлеп китә инде дә зиратка куялар, урындагы зиратка куялар. Шуннан яңгырлар яумай башлай, корылык китә бу елны. Шул әби бөтен авылның ир-атларын күтәреп, шул кешене зираттан сыгып сыгарып, бер казанның иң тирән урынына алып барып куялар шул кешене. Әмәлгә кылганда яңгыр яуып китә. Һәр хәлдә менә шундый әйберләр күп. Шул бер казан шул хугару мәсьәләләренә яңгыр әйтәм бит нык бәйләнгән. Менә шундый ниләр бар инде. Яңгыр яумай башлаһа, шул Сыгыш шишмәһенән я Йомры ел шишмәһенән һу алып барып, менә мондагы ханай-харларга барып һибә торганнар абиләр. Коры тауларга. Анда 2 тау бар безнең Ташлы ягында, шул тауларга һибәләр. Сарылурман кай яның бит ай шишмәһен ургалап бигәрәк бит шәп агау ургалап бигәрәк бит шәп агау Песәне салып сарысап бит һағаныдау һауын әсәң йөрәгің бит ялы алау. Elhamdülillahi birgәреңә шөкер, бу көннәрдә көннәр бар икән дип, бүген мин һөенеп, сабый балалар күгейтеп һөенеп йөрим. Ошо бер казаныбыз элекке хәленә кайтып килгән күреп һөенеп йөрибез. Рәхмәт инде үзебезнең хакимият башлыгы Марат туганыбызга постоянно контрольдә тотып, ярдәм итеп, карап тора ошо хәлләрне. Без бит инде сабый сабыгызда ошында аслы туклы вакытларда йөгереп килеп, еләк ашап, башка әйберләрне ашап йөреп үскән егетләрбез. Монда инде кошларның ниндиләре генә хәзер кайтманы, торналар кайтты. Бер 50 генә төрледер йөрәктәр кайттылар үзләренең урыннарына. Менә инде хәзер көтәбез, инде тавашларына менеп көтеп торам. Теге бер казан дигән кош кайтмас микән, бер yerдән килеп сыкмас микән шул кош дип шуны өметләнеп һаманда көтеп йөрибез. Мин бик һөенәм. Ошо җирләрнең ошулай элекке хәленә кайтып килүенә. Үткәннәрен уйлайһым да килмәй. Һаманда алда яхшырак булһа ине, юнрак булһа ине. Моны тирә-яктагы яланнарны хөрмәткә ине. Элекке башкортның хәленә кайтарырга дип йөргән ниятләр белән йөреп ятабыз инде. Бүтән яклап шул диклем карап торган һавабыз да шунда, мал көтүлекләре дә шунда, халкыбызга да шунда. Ну, әле әйтәм инде мин, әле кайтарылды бер 20% гына, элекке хәленең бер 20% гына. Ну, дальше политика ушулай алып барылса, Аллаһы бирса, дип ышанып торам. Элекке хәленә кайтыр ул, кайтыр.
Барыбер кайтыр, менә ушулай булгас кайтыр дип ышанып торам инде. Тагы кем кайтырга тиеш? Бер кадан. Кемди көтәбез? Бер каданды көтәбез. Һез яшьтәр, белмәйһегез әле. Бер кадан ул минең исемем, Хадлык исеме. Был бер. Икенченән, бер кадан ул кош. Пеликан дигән коштың башкортса исеме. Пеликан? Әйе. Бер кадан пеликан дигәнде аңлата. Был яктар Ер шарында пеликан бер кадандар яшәгән иң төньяк нөктә. Уларның иң төньяк батшалыгы ине. Өмет үзмәйек, бер кадан пеликан кайтыр ул. Бәлки иртәгә кайтыр. Курай моңы, йыр тавышы сакыра, урман шавы, шишмә йыры сакыра, камыш зыңы, балык тәме сакыра. Көтәйек, кайтыр ул. Синең кошы кайларың бигерәк кара, кара ефәкләрнең бер Койзалағнауы сайрай сандуғас қойыра матур сәскәләр бар ердәй. Койзалағнауы сайрай сандуғас қойыра матур сәскәләр бар